Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Кара куе төтен һәм сирена тавышлары Шолда полимер кварц заводында зур янгын чыкты, фаҗига сәбәбе нидә? Бюджет урыннары яңа юнәлешләр уку бәясе, Шолы югары уку йортларында кызу чор килде. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 41 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда коронавирусның тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 2 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22515 очрагы теркәлде. Аларның 20269-ы терелгән, 53-е узган тәүлектә. Кара куе төтен һәм сирена тавышлары Шолда полимер кварц заводында зур янгын чыкты. Төтен баганасы шәһәрнең төрле өлешләренә һәм хәтта самолет бортыннан да күренә. Кадрлар социаль челтәрләр буенча яшен тизлегендә таралды. Гадәттән тыш хәл урынында хезмәттәшебез дә булып кайтты. Шолы сәнәгать зонасында нәрсә яна, бу сорау төтеннең кара баганасын күреп алган һәркемне кызыксындырды. Башта гадәттән тыш хәлләр министрлыгына чүп-чар яну турында хәбәр килә. Тик чынлыкта барысы да начар булып чыга. Янгын шәһәрнең бер предприятиесе территориясендә була. Янгын зурак майданны кулачлый бара, ут әле тынычлана, әле яңадан кабына. Янгын майданы 1000 квадрат метрдан артып китә. 47 кеше һәм 13 берәмлек техника утка каршы көрәште. Объект пожара. Открытая территория, полигон по хранению сырья и изотехнических изделий. 950 квадратных метров. Производственный цех по переработке полимерного сырья площадью 2000 квадратных метров. Предполагаемая причина пожара – самовозгорание веществ и материалов. Ущерб устанавливается. Погибших и пострадавших нет. Очкан төтен һәм котырган ялкын үтеп баручыларны куркытмадым. Алар кызыксанып, әлеге хәлне күзәтте. Увидел дым, да и все. Откуда увидели, куда ехали? С работы ехал. Где-то полчетвертого, наверное. Или полпятого, не помню. То есть с работы домой да, ехали? Да. Проезжал мимо за гараж 500 и увидел то, что пожар. Вот, решил посмотреть, что горит. Вакыйга урынына шәһәр прокуроры Дмитрий Ерпилев та чыкты. По факту случившегося городская прокуратура проведет проверку на предмет соблюдения требований пожарной безопасности и законодательства об обращении с отходами. Коткаручылар янгынны төнге сәгать 12-дә генә сөндерә алды. Безнең чыганаклардан алынган мәгълүматларга караганда, урында җылы сугы аркасында зыян күргән 2 янгын сөндерүчегә медицина ярдәме күрсәтелгән, госпитализация кирәк булмаган. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Бюджет урыннары яңа юнәлешләр уку бәясе, Шолы югары уку йортларында кызу чор, мәктәп тәмамлаучылар имтихан нәтиҗәләрен алгач укырга керү өчен документлар тапшыра башладылар. Булачак студентларга күпме бюджет урыннары тәкъдим ителә һәм нинди әзерлек юнәлешләре популяр икәнен киләсе сюжетта карый аласыз. КФУның Шолы институтында әлегә кеше күп түгел. Күпчелек мәктәп тамамчылар әле уку йортын сайлап документларын тапшыра башлаган гына. Я на экономическое отделение, на менеджмент или на экономику собираюсь поступать. Вот, потому что мне это нравится. Я сдавала общество, математику, русский. В техникуме учился на эту специальность и вот выбрал тоже продолжать дальше. Продолжить завод, как-то работу по автомобилестроению. Быел югары уку йортларында бюджет урыннар күпкә арткан. Мәсәлән, КФУның Шолы институтында ул 1200-дән артык. Уку бәясенә килгәндә хаклар арткан, әмма 3% чамасы гына. Моннан тыш, вузда электромобильләр яңа юнәлеше барлыкка килгән. Бакалавриатта уку бәясе уртача 140 мең сум тирәсе, магистратурада 160 мең сумны тәшкил итә. 1202 бюджетных места – это более чем на 35% больше, чем в прошлом году. Особенностью выделения бюджетных мест – это то, что 125 бюджетных мест выделено на гуманитарные направления, такие как менеджмент, экономика, юриспруденция, лингвистика, психология, сервис. Прикладная информатика – это не педагогическое направление, а именно для мальчиков. Оно очень популярно. У нас программированная научная форма обучения, выделено 42 бюджетных места. НГПУда бакалавриат һәм специалитет буенча 6 факультет һәм 25 уку юнәлеше. Уку бәясе элеккечә калган, педагогик белем факультетында көндезге бүлектә уку елына 120 сумга төшәчәк. Читтән торып уку бәясе шул уку юнәлештә 30 мең сумга якын. Я выбрала специальность коррекционную педагогику, потому что я думаю, в наше время это будет очень актуально.
Все-таки эта профессия, я думаю, развиваться будет еще очень долго. Популяр факультетларға келгенде филология факультетін әйтеп үтәсебез килә. Узган ел мисал өчен бер урынга 8 кеше иде. Шулай ук бюджет урыннарда 120 бюджет урыны бар. Документлар 20 июньдә кабул ителә башлады һәм 29 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Абитуриентлар гаризаларын 5 вузга һәр кайсында 10 белгечлек буенча бирә ала. Розалия Фахрутдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. 2021 елда Татарстанда эшмәкәрләргә үз идеяләрен тормышка ашыру өчен субсидияләр бирү башлана. Әйтик, үз мәшгуль гражданнар 100 мең сумга кадәр, социаль эшмәкәрләр 500 мең сумга кадәр акча ала алачак. Бу хакта Татарстан Республикасы Икътисад министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Акчалар кече һәм урта эшкуарлык һәм шәхси эшмәкәрлек инициативасына ярдәм итү илкүләм проекты буенча бүленәчәк. Быел Татарстан Республикасы бизнесына ярдәм итү 1 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Исегезгә төшерәбез, милли проектлар Россиядә 2019 елдан башлап Россия Федерациясе президенты Владимир Путин инициативасы буенча гамәлгә ашырыла. 59 йортында җайсыз күршеләр барлыкка килгән чалалар безнең редакциягә тышканнар артуга бәйле дәгъва белән мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, кимерүчеләр бөтен җирдә, ишек алдында, подъездларда һәм фатирларда. Идарәче компания проблеманы хәл итми, тышканнар көннән-көн артта бара. Урынга хәбәрчебез чыкты. 28 июня. Вот до сих пор бегают. Это все после того, как жалобу в ЖЭК написали. Как бегали мыши, так и бегают. 59 йортында яшәүчеләрне кимерүчеләр белән генә гаҗәпкә калдырып булмый. Тышканнар бөтен җирдә, хәтта фатирларда да бар. Проблеманы хәл итәргә агуда песиләр дә ярдәм итми дип белдерә бирдә яшәүчеләр. Вот показывают 5-й этаж в 5-этажке. Вчера одну мышь поймал в ванной. Сегодня, смотрите, за ночь. Это только за ночь. Вот так вот наш ЖЭК морит мышей. Идарәче компанияга мөрәҗәгать итүләрнең бернинди дә нәтиҗәсе юк ди шалалар. Тышканнарның саны көннән-көн арта гына бара. Мыши появились недавно, спустились они с вентиляционной шахты, бегали они по натяжному потолку. Управляющей компании мы обращались, они сказали, что травят, но результата никакого не было. Хәлгә ачыклык кертер өчен без электротехниклар идарә итү компаниясына мөрәҗәгать иттек. Алар безгә аңлатма бирүдән баш тартты, әмма деретизациянең айга 2 тапкыр үткәрелүен белдерделәр. Моннан тыш хезмәт күрсәтүче оешмада шалалар тышканнарны очраклы рәвештә бакчадан алып кайта дип фаразлыйлар. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Ленар Султанов, яңалыклар. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә, прививка ясатырга ашыгыз, сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Дом восточной еды «Кинза». На удивление приятные цены, большая и удобная парковка, отсутствие вечерней наценки, живая музыка и зажигательные дискотеки. Мы ждем вас. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Госзайм». Ставка 11% годовых. Также выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107. В иностранную компанию требуются операторы, обработчики, комплектовщик. Работа сменная. Зарплата от 35 тысяч рублей.